Зөһрә. Татар халык әкияте. Борын заманда bir әби белән бабайның туган bir балалары үлә бара икән. Bir вакыт әби bir кыз китерә. Исемен Зөһрә дип кушалар. Бик тә шибәр була бу кыз бала. Күз тимәсен дип аны урамга да чыгармыйлар, кешегә дә күрсәтмиләр. Алай да халык белә буларның кызлары барлыгын. Бу балага 14 яшь тула. Bir көнне күрше кызлары керә дә: "Әби, кабам, Зөһрәне безнең белән су кыйнырга җибәр әле" диләр. Әби әйтә: "Ни сөйлисез? Безнең кызыбыз юк ич" ди. Тегеләр: "Юк, бар, без беләбез" диләр. Әби үзенекен итә, җибәрми. 3 көн керәләр күрше кызлары, ахырда әби ризалаша. Зөһрәне киендереп, бизәндереп чыгаралар. Үзләре: "Кара аны, югалып әллә кайларда йөрмә, тиз кайт" диләр. Шаккаткыч шибәр була бу кыз бала. Кызлар авыл читендәге күлгә баралар. Шишенәләр дә күлгә чумалар. Киемнәре ярда кала. Менә bir заман кыйнып туйгач, кызлар судан чыга башлыйлар, киенәләр. Зөһрә дә чыга. Чыкса, киемнәре өстендә бастырык буе кара йылан ята. Кызлар барчасы куркып качалар. Бу да курка, якын килми, үксеп елый, качып китәр иде дә. Киемнәр кирәк, ятсына кеше күзеннән. Шул чак кара йылан телгә килә. "Син йылама, Зөһрә" ди. "Мин сиңа тимәм. Киемеңне дә алырсың" ди. "Тик син әйт, миңа кияүгә чыгарсыңмы" ди. Зөһрәнең кыты алына. "Абау, ни сөйлисең" ди. "Әйтәсе сүзем шул" ди кара йылан. 18 яшь тулу белән мин сине килеп алырмын, әзерләнеп тор" ди. Йылан шул сүзләрне әйтә дә күлгә чума. Кыз аптырап, куркып кала. Өйгә кайткач, әнисе сорый: "Кызым, ни булды? Ак мамык төсе кергән йөзеңә" ди. Зөһрә барчасын бәйнә-бәйнә сөйләп бирә. "Кара йыланга кияүгә чыгасым юк, коткарыгыз әнием" ди. "Кайгырма, балам. Сине кара йыланга бирер өчен тудырмадым. Әмәлен табарбыз" ди. Зөһрә тынычлана. Көн артыннан көн үтә, кыз үсә, 18 яшькә җитә. Булар йортларын йылан кермәслек итеп шуен кыйма белән кыйдыралар. Bir көнне Зөһрә йөгереп керә дә, кыты чыгып: "Әнкәй, кара йылан килә" дип кычкыра. Чыксалар, бөтен күк йөзе караңгыланган, дөньяның асты искә килгән. Аждахалар, пәриләр, җиннәр, йыланнар берсе дә калмаганнар. Булар тиз генә йортка кереп бикләнәләр. Йыланнар килеп җитә. Кара йылан тыштан әйтә: "Син, Зөһрә, сүзеңдә тормадың, әзерләнеп көтмәгәнсең. Чыгасыңмы, юкмы? Мин килдем" ди. Зөһрә әйтә: "Юк, сиңа чыгасым юк, килгән юлыңнан кире кит" ди. "Мин синнән башка китергә килмәдем, вакытым кыска, чыгасыңмы?" "Юк, чыкмыйм" ди Зөһрә. Йылан: "Алайса, көч белән алырмын" ди. Шуннан өй пычмагы күтәрелә башлый. Әби дә, бабай да бик куркышалар. Зөһрә: "Язмышым шулдыр инде" дип әйтә, кара йыланга чыгам дип. Өй шундук урынына утыра. Зөһрәне урамга чыгаралар. Каршысында теге кара йылан бөтерелә. Бөтен тирә-якта пәриләр, җиннәр, йыланнар сызгыра, ыжылдый. Кара йылан бер селтәнә, барчасы да югала. Йылан әйтә: "Әйдә киттек, кабам, вакыт җитә" ди. Кыз әйтә: "Әйдә" ди. Китәләр булар парлап, йылан шуышып, яннан бара, Зөһрә атлап бара. Күлгә җитәләр, йылан әйтә: "Мин сиңа уралырмын да, күлгә чумармын, син курыкма" ди. "Курыкмыйм" ди Зөһрә. Кызның куркуы беткән була инде. Йылан урала да күлгә чумалар. Су төбеннән барып, bir ишеккә җитәләр. Йылан ишекне ача да баштан үзе төшә, аннары Зөһрәне төшерә. Түбәндә алтын баскыч икән.
Кара йылан шул баскычка бер ырына, ике ырына да искиткеч матур егеткә әверелә. Шунда кызга әйтә: "Син курыкма миннән, мин үзем дә адәм баласы. Бала чагымда җиннәр урлаган мине. Хәзер бөтен гыйлемнәрен отып алдым да, патша булдым үзләренә", ди. Шулай дигәч, Зөһрәгә җан керә. Егеткә шул ук минутта гашыйк була. Патша егет шәһәрне күрсәтә. Ни генә булмый монда. Барчасы алтыннан, көмештән. Булар тиз өйләнешәләр дә тора башлыйлар. Егет җиннәрне бик каты эшләтә икән. Адәмнәргә дә һич тидерми икән. 3 елдан буларның балалары туа. Берсеннән берсе матурлар, пешкән алма кебекләр. Тора торгач, Зөһрә әтисен, әнисен, туган илен сагына башлый. Бер көнне әйтә бу иренә: "Син мине 2 атнага туган йортыма җибәр әле. Балаларымны да күрсәтер идем", ди. Ир каршы килми. "Яхшы, барырсың. Күчтәнешкә алтынын, көмешен күпме кирәк ал. Әби белән бабайга гомерлек булсын", ди. Хатыны күп итеп алтын, көмеш тутыра, 3 баласын үзе белән ала. Патша хәзер озата бара инде. Алтын баскычка җиткәч, 3 тапкыр ырына да кара йыланга әверелә. Буларны урап күл читенә чыгарып куя. Саубуллашканда хатыныннан: "Син ничек кайтырсың соң, беләсеңме?" дип сорый. "Ай, белми", дип хатын җавап бирә. Күл янына кайткач, "Диюләр патшасы, бире чык диярсең, мин чыгармын", ди егет. "Тик бер кемгә дә әйтмә. Әйтсәң, мин харап булырмын", ди. Кайткач, әти әнисе белән елашып күрешәләр. Әтисенә, әнисенә гомерлек байлык бирә, балаларын күрсәтә. Рәхәтләнеп ял итәләр. Китәргә бер көн калгач, хатын җыена әзерләнә башлый. Ирен Диюләр патшасын бик яман сагына бу, тизрәк кайтасы килә. Шунда әнисе бик каты сораша торгач, Зөһрә серне ача. "Шулай, ди. Ирем кара йыланга әйләнеп чыгачак", ди. Кызы балалары белән йокларга яткач, әнисе: "Юк, кара йыланга кире җибәрмим, үземдә калдырам", дип уйлый. Һәм төнге сәгать 12дә кулына кылыч алып, күл янына килә. "Диюләр патшасы, бире чык", ди. Озак тормый күл төбеннән кара йылан чыга. Йыланның чыгуы була, әбисе кылыч белән аның башын чабып эзә. Кара йылан бетерелеп кала шунда. Әби үзе тиз-тиз кайтып китә дә, ятып йоклый. Иртән кызы торып китергә җыена башлагач, әнисе аңа: "Ашыкма, кызым, барыбер кайтырсың", ди. "Юк, әни, кире кайтмам, бәхил булыгыз", дип, Зөһрә балаларны алып күл буена чыгып китә. Ул ирен бик тә сагынган була шул. Бара күл буена. "Диюләр патшасы, бире чык", дип кычкыра. Бер кем чыкмый. Бераз торгач тагын кычкыра, әмма кара йылан чыкмый. Хатын аптырап кала. Күл өстен кара томан каплаган. Тып-тын. Бакса, шунда аяк астында иренең үле гәүдәсе ята. Үкереп елап җибәрә. Башын кычаклый елый. Birazdan эшне, әнисенең хыянәтен аңлап ала бу. Балалары белән елаша чыкыр казып, йылан патшаны күмәләр. Шуннан соң Зөһрә олы баласын ала да, йылый һавага очырта. "Бар, кабәм, син сандугач бул, иртән кич адәмнәрнең күңелен юат", ди. Олы баласы сандугач булып учып китә. Икенче баласын кулына ала да: "Син, балам, күз нурым, карлыгач бул. Җитезлегең белән адәмнәрне сыкландыр", ди. Бусы карлыгач булып учып китә.
Өченче баласын алып, озак-озак үксеп утыра да, «Әсим алтыным, сыерчык бул, барча телләрне белүче кошкай булды». Бу бала сыерчык булып очып киткәч, Зөһрә бер тилпенә, ике тилпенә, өч тилпенә дә үзе күгәрченгә әверелә. Сандугач, карлыгач, сыерчык, күгәрчен менә шулай дөньяга пәйда булалар.